Сәлам дуслар, сезнең белән Фәридә һәм бүген аэропортка багышланган сүзләрне һәм сүз тезмәләрне өйрәнүне дәвам итәрбез. Рәхим итеп тыңлагыз. Регистрацияны уңышлы гына тәмамлагач, сезгә охранадан үтәргә кирәк булачак. Инглизчә ул security була. Чиратта басып торган вакытта тикшерүчеләр сезгә шулай дип әйтергә мөмкиннәр. Take off your shoes and belt. Яисә remove your shoes and belt. Ягъни аяк киемнәрегезне һәм каешыгызны салыгыз. Ул киемнәрне махсус подноска куясыз. Инглизчә ул tray дип тәрҗемә ителә. Һәм әгәр дә самолетка алып керә торган сумка эчендә электроник җайланмалар булса, аларны да подноска кую карала. Мәсәлән, ноутбук, laptop, камера, big cameras. Барлык подносларны да конвейерга куярга кирәк булачак. Инглизчә conveyor belt. Шул арада сез металл детекторыннан үтәсез. Инглизчә metal detector дип тәрҗемә ителә. Әгәр дә детектор тавыш чыгара башласа, сезне кире чакыртып тикшерергә мөмкиннәр. Ул процесс padding дип атала. Гадәттә охрананы үтү күп вакыт алмый. Уңышлы гына аны тәмамлагач, сез үзегезнең самолет килә торган капкага барасыз. Инглизчә ул gate була. Шуның белән дуслар, аэропортка багышланган икенче видеобыз тәмам. Видео аша лайклар куегыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.